Оқтанышта махсус хәрби операция зонасындагы егетләргә ярдәм йөзеннән янәдән гуманитар ярдәм җыю башланды. Күпләр әлеге игелекле эшкә кушыла. Оқтаныш баш авылы җирлегендә исә егетләргә окоп шәмнәре ясый башладылар. Чиләктә ваклап парафинны иртәбез. Һәм парафин ирегәч, менә шушы консервларга ипләп кенә акырынлап кына сеңдерелеп кенә тутырабыз. Әнә шулай шәмнәргә парафин кайнарлыгын гына түгел, күңел җылысында кушып эшлиләр. Чираттагы гуманитар ярдәм җыюга шигәнәлеләр янәдән кушылган. Бүген алар окоп шәмнәре ясау белән мәшгуль. Шушы фасонга күчтек, җиңел генә итеп кисәбез. Бултын кыенрак булган иде. Кыенрак итеп эшләгәнек. Менә бу алым кулланып, шушы егет иттереп, шушы кисәсен. Шигәнә авылы клубында кызу урак өсте. Җирлектә эшләүче мәдәният хезмәткәрләре күмәк көчкә берләшкән. Окоп шәмнәре ясауны үзләре белгән ысул белән тиз һәм уңайлы итеп башкаралар. Җайланып беттек инде, егетләребезгә файдасы тисен, сугышларыбыз бетсен, илләребез тыныч булсын. Барысы да сау сәламәт туган якларына әйләнеп кайтсыннар дигән теләккә калабыз. Шәм ясауның бер кыенлыгы да юк ди клуб мөдире Алсу Арсланова. Шималларны җирлек башлыгы, авыл халкы һәм волонтерлар ярдәме белән юнәлткәннәр. Эшне башкарып чыгу өчен банклар һәм парафин җитәрлек. Булай да узган елда ясаганны белгәч ташламаганнар, җыеп барганнар. Волонтер кызлардан да алып кайттык, 2 капчык, авылдан да китерделәр, шулай картонын да китерәләр. Әлеге шәмнәр 8 сәгатькә кадәр җылылык бирергә сәләтле. Октаныш баш җирлеге узган ел шундый 600 шәм ясап, махсус хәрби операция зонасына озаткан. Хәзер исә 1000 дәнәдә шәм ясау күзаллана. Үзебезнең җирлек авыл халкы да гел ярдәм итәргә натыра. Финанслата да ярдәм, матди ярдәм дә бөтенесен инде бер сорыйлар егетләр. Инде шуның белән ярдәм итәргә тырышабыз. Эшләгән безнең ярдәмнәр яхшы хатирәләрдән алып калсын ди. Соңыннан сөйләрлек инде үзебезнең егетләр белән бергә аралашып торырга ясый. Мәрхәмәтлелек ниятеннән кылынган гамәлләр уңышлы булачагына шик юк. Якын арада Октаныштан әлеге шәмнәр һәм гуманитар ярдәм тиелгән машина юлга кузгала. Регина Саляхова, Ләлә Зайнуллина, Марат Зарахов, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы.